Bizning Dilnazimiz qomat kiydi. Ham ul turmush arbasin, turmush shonasin tortirga o'zine oldi. Mana bu turmush shonasi, turmush arbasi opayim, og'ir bo'lmasin edi. Jingil bo'lsin edi turmushimiz deb. Senga shona bilishni beramiz. Shonani ko'rsatadi. Shona. Tatar xalqında shunday maqol bor. Oilada er bosh, xotin o'yin. Ham bugun o'yinga bizning loyiq bilan O'yin qaysi yoqqa burila, boshda shu yoqqa burila. Ham bugundan bizning Samir bizga shunday yuklama beriladi. Boshni illab meni durust yoqqa, o'ngay yoqqa bururga. Peygamberimiz aytgan, bolam bäg'ir җимешем дигән. Менә шушы бәгырь җимешләрен, балаларын үстерер өчен bütün көчләрен куйган әниләребез бар бүген. Аллага шөкер, алар бәхетле. Тигез әти-әниләре бар. Аларның бурчулары булса, алардан да ныграк бурчулучы әниләребез. Көнне төнгә ялгап, балалар дип хезмәт куйган кешеләребез. Алар бүгенге көндә but белән бүләкләнәләр. Ни өчен бутлар белән бүләкләнәләр? Yollar җитә, балаларым кайта, оныкларым кайта дип йөгерә-йөгерә тәндә ризыклар пешерсеннәр, мунчаларын яксыннар. Кайтканда бер рәхәт, киткәндә 1000 рәхәт дип кала торган булсыннар. Ләкин әниләр бик тә хитрый булдылар әле. Biz gene şapmıyıq әле, balalar da şapsınlar diye butları bilen, balalar bilen de bölüştüler. Biz konakta kelgende bizni de yugurib qarşı alsınlar diye. Kur'an-ı Kerim'de 74 topqir sabır diye aytadi. Hem bu sabırlık bizning әниләребезгә хас сыйфатларның берсидер. Алар иң сабыр җаннардыр. Сабыр кеше генә тормышның бәхетенә, сәгадәтенә насыйп була ди. Шуңа күрә, ничек матур әйтим икәнендә, әниләргә тагын бер кат сабырлыкларын телибез. Бик кысыласыгыз килсәләр дә балаларның тормышына, менә шушындый майлы калҗасына карыйбыз да. Kısıp oturabız indi kudagay. Kısıp oturabız. Balalar turunda onday haber kilse. Bunu bugün hazır qolib qarabız. Təmlab qarabız bilmeybiz. Bunu şulay salfetkaga türüb alıb qaytasız da morozelnikka solib qo'yasiz. Balalar turunda nidir haberler kilse, onday sizga yoshamagan. Нәрсәдер әйтергә tilligiz qışıtsa, tege morozelnikni borib ochib qaraysiz da, sabırlısız da qısib qo'yasiz. Var, сиңа главное. Әтиләребез безнең гаиләбезнең күкрәкләре белән чагыштырыр иде. Һәм аларга, әгәр дә алар ачуламасалар, казның күкрәк өлешләрен бирер иде. Ни өчен? Менә безнең дә тән төзелешебез буенча күкрәк читлеге безнең өчен мөһим булган bütün органнарны саклап тора. Әтиләребез дә шулай. Үзләренең күкрәкләре белән гаиләне яклыйлар да, гаиләне саклыйлар да. Балаларыбыз, тормыш иптәшебез, туганнарыбыз дип җанып киеп яшиләр. Бездә инде аның сөйәген бирәләр иде Хода. Сезгә булгачның бит итле майлы калҗасын биргәннәр. Балаларыгыз өчен күкрәк киелеп, менә минем балаларымның гаиләсе дип куанып, шатланып яшәргә язсын сезгә. Балаларның гаиләсе сезнең гытлыгыгыз булсын. Тобында безнең ике яктан да кияүгә чыкмаган кызларыбыз бар әйме. Сәмирәнең сеңгесе Мәликә бар һәм безнең монда Диләрәбез бар, шулаймы? Илназ ягыннан. Аларга без канатлар бирәбез. Алар да үсеп буйга җитеп, менә шулай үз тиңнәрен табып,
Barılaşıp, ne şuşlay motor nikah duyları ötkərib, onlar da şuşu qozlar gibi yurtlarından üşüp çıkıp gitsinler deyip. Şin xodun qız bəxtine güleşekte nasip bulsun onlarga deyip tilek qalabız. Hani işleri tobunğa çıktı, rahim ediniz, avuz ediniz.